Иң беренче максатыбыз ул үзебезнең татар мөселман стилен пропагандалау. Инде күп кенә әйтәләр, менә татар хатын-кызлары һич тә үзебезнең киемне киергә ашыкмыйлар, алар читтән алып кайткан киемнәрне генә кияләр дип. Әлбәттә, ул әйтүләрнең хакы бар, чөнки үзебездә кием булмагач, читтән кайткан киемгә дә халык разый. Инде үзебезнең дизайнерларны булдырып, өйрәтеп, аларга менә bütün ысулларны кулланырга мөмкинлекләр биргәч кенә, үзебездә ул кием тегелгәч кенә, без инде хатын-кызларга тәкъдим итә алабыз бит инде. Әлбәттә, үзебезнекен сайларлар. Күп кенә чит илләрдә булам, һәрбер илдә үзләренең милли киемнәрен саклаган хатын-кызларны күрәбез. Һәрбер ил горурлана шуның белән. Бездә нишләптер ул онытылып бара. Без инде татар киемен күрергә теләсәк, музейга барырга тиеш булабыз, яки театрда, сәхнәдә күрәбез. Нәрсә эшләргә кирәк бу милли киемне пропагандалау өчен бүгенге көндә Татарстанда? Беләсезме, менә бүгенге көндә без дизайнерларны барлап, аларга исемләр ясыйбыз. Аларга эшләргә мөмкинлекләр тудырабыз. Халык аларны яраткач, аларның бит инде клиентлары аларга тегергә, кием тектерергә килүчеләр арта бара. Менә шуннан алар популярлаша. Һәм дә алар күбәү булу да яхшы. Чөнки кешенең сайларга мөмкинлеге була. Сайлаган саен, менә кеше бер-берсеннән күреп тә кызыга. Инде милли кием кигән кызны урамда күрсәләр дә, син кайдан алдың, кайда тектердең дип сорау туа бит инде. Һәм аңа карап, икенчесе дә шуны кияргә тели. Менә шулай әкренләп, тамчы гына булса да, ул киемне без инде популярлаштырырга ашкынып торабыз.